Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар. Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сездән сөю хисләрегезне һәм изге теләкләрегезне якыннарыгызга җиткерүче җылы эчтәлекле хатлар көтеп кала. Бүгенге беренче җылы эчтәлекле котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Фәнзилә Раул кызы Казыхановага яңгырый. 15 декабрь безнең гаиләдә зур бәйрәм. Бердән-бер кызым, сөекле тормыш иптәшем, кадерле әниебез, яраткан нәнәебез Казыханова Фәнзилә Раул кызының туган көне. Шушы форсаттан файдаланып, һәммәбездә аңа булган хөрмәтебезне, ихлас хисләрне җиткерәсе килә. Чөнки безнең өчен ул җир йөзендә иң кадерле кеше. Әниебез Стәрлетамак шәһәрендә туып үскән. Мәктәпне тәмамлагач, Уфада аграр институтка укырга керә. Шунда булачак тормыш иптәше әтиебез Илүз Файзилхан улы белән таныша. 1977 елда дипломлы яшь белгечләр Илеш районына юллама белән эшкә кайталар. Гаилә корып, матур итеп тормыш башлап җибәрәләр. Тырыш, уңган әниебез ветеринария лабораториясына урнашып, анда бар эшне дә җиренә җиткереп башкара. Җәмәгать эшләрендә актив катнаша. Күп еллар КПСның район комитетында инструктор, аннары пропаганда һәм агитация бүлеге начальнигы булып эшли. Арытаба дәүләт салым инспекциясын җитәкли. Ярки авыл советында эшләр белән идарә итүче вазифасын башкара. Хәзер инде ул лаеклы ялда. Безгә, кызы Гүзәлгә һәм улы Рөстәмгә, оныкларына зур терәк булып, әтиебез өчен иң кирәк кеше булып тора. Нинди катмарлы чорда дәүләт вазифаларын башкаруга карамастан, ул безне тәрбияләүгә, безгә төпле белем бирүгә күп көч салды. Гаиләбез учагын һәрчак җил-давылдан ышыклап, өебезне җир шарындагы иң ямьле урын итеп саклады. Эшендәге җитдилеккә карамастан, безнең өчен ул һәрвакыт иң назлы җан, иң юмарт һәм ачык йөрәкле әни була белде. Туган нигезгә кайтып керсәң, дөньяга тәмле ризык исләре таралган. Ихатабыз гөл бакча. Әниебез тирә-якта булмаган затлы чәчәкләрнең ниндиен генә үстерми. Илебезнең әллә кайсы почмакларыннан орлыклар кайтарып, башкалар үстерелмәгән сортларны да үстерә аның оста куллары. Тәртип, пөхтәлек яратучы әниебез янында һәр нәрсә күркәмрәккә әверелә. Өебез нурга күмелә. Бүген инде аңа күңелебез түреннән чыккан иң изге теләкләрне юллыйсы килә. Әтиебез белән тигез, тыныч картлыкта, сау-сәламәт булып, балалар, оныклар сөйнешендә генә гомер кичерергә язсын. Туган таңнары ямьле, аяк-куллары сызлаусыз булсын. Син иң газиз кеше безгә, син яшәү чыганагы, синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы. Өебезнең кояшы син, һәр кемгә җитә җылың. Әти белән парлы килеш, җырлагыз тормыш җырын. Ул тормышның һәр мизгеле сөенеч белән тулсын, гомереңнең һәр бер көне туган көн кебек булсын. Иң изге теләкләр белән әниең Фәхимә, тормыш иптәшең Илүз, кызың Гүзәл, улың Рөстәм, кияүең Рәзиф, киленең Розалия, оныкларың Әминә, Элиза, Ильяс, Рәлиф. Хөрмәтле Фәнзилә Раул кызы, сез иң кадерле кешеләрегездән бик тә лаеклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез.
инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап, тыныч, имин гомер итәргә насыйп булсын. Җырыбыз сезнең күркәм бәйрәм түренә юллана. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңае баласы, күреп шау чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвен янә. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын